Тарих битләренә кереп, узган гомерне уйлыйм. Балачак, үткән гомерне, барысын уйлап барлыйм. Ярты гасыр узган гомерне чигендерәсе иде. Шул рәхәт үткән елларны кире борасы иде. Теге агач клубта гармунга биюләре, авыл халкы куйган концерт онытылмый минутлары. Утын ярып, мичкә ягып, су ташырга да риза. Гектарлаган чөгендерне эшкәртергә мең риза. Төн озынлы посадкада печән чабасы иде. Күрше тирә җыйналышып, бер шашасы иде. Сәхнәсе дә башка иде. Кем менде шул җырлады. Зәңгәр күлмәк шахта көен өздереп уйнады. 3-4 авыл бергә җыелып, гөрләде сабан туйлар. Кечкенә генә өйгә тула кайткан кунаклар. Сабан туйдан соң җыйналып, ат җигеп төялешеп, үткәрдек урманнарда сөйләшеп, күңел ачып. Әбиләр узган гомерне тагын да рәхәт диләр. Ачлы-туклы булсак та, бәхетле идек диләр. Табигать тә башка булган, бар халык тату булган, бер уч арыш бодайын күршесе белән бүлгән. Керен юган, чүп утаган, гектарлап бәрәңгесен, печән чабып урган, суккан, эштән тапкан бәхетен. Яшәүе дә авыр булган, ашавы да җитмәгән, дару, больницны белмәгән, гомере дә бетмәгән. Бай туганнар, борын чөеп, мин диеп йөрмәгән, туганын туган иткән, үзенә хөрмәт булган. Авыл халкы шахталарда, читтә акча эшләгән, барысы да бердән булып, өмә ясап үй салган. Бер-берсенә йөрешкән, кайгысын уртаклашкан, кич утырып теккән, чиккән, рәхәтләнеп ял иткән. Зур авылга 2 мунча, бар халык шунда кергән. Көндә кара мунчаның төтене чыгып торган. Җирәнү тартынулар, йогышлы авырулар, берсенә дә йокмаган, әллә инде булмаган. Бер ләгәннән юынган, бер табадан ашаган, күршесеннән алып торган, күлмәгендә юмаган. Эй сагынам балачакның шул матур мизгелләрен, мурҗадан чыккан төтеннең әче кара исләрен. Туң майда кызган бәрәңге, тузлы кызган сызыкны, туйганчы бер ашыйсы шул майлы бер ишәкне. Күрше тирә, бала-чага бәрәңге утыртулар, 30лап бала җыйналып, рәхәт сугышулар. Без бәхетле, барын күрдек, кызганыч балалар. Бер нәрсә күрми рәхәтне, үсә бара оныклар. Әле ярыйсың булса да, бәхетле булып үстек. Көтү куып, сыер савып, барында эшләп үстек. Бәпкә карау, карга куу. Әйтеп тә торасы юк. Кызганыч, шушы мизгелләр оныкларга күптән юк.